Хәрби операциянең беренче көннәреннән үк райондашларыбыз хәйрия һәм гуманитар ярдәм күрсәтүдә актив катнашалар. Лисичанск шәһәренә гуманитар ярдәм оештырырга дигән чакыруга оешма предприятие, шәхси эшмәкәрләр, җирле үзидарәләр бердәм булып кушылдылар. Тиз арада кирәкле сумма тупланды. Җаваплылыгы шикләнгән табыш җәмгыяте азык-төлек туплауга алынды. Без инде үзебезнең оешма белән киңәшләшеп, уртак фикергә килеп, определенный сумма акча җыелган инде. Шул акчага күпме объемда макарон, консервы, тушенка, кирәкле ярак әйберләр списогын төзеп, шушы бродна эчендә оештырдык. Район үзәгендә оешма хезмәткәрләре мәктәп укучылары белән берлектә митинг оештырылды. Район башлыгы Альберт Хуҗин районда ярдәм оештыру чаралары турында сөйләде. Көтмәгән җирдән ниндидер ярдәм килеп тора һәрвакыт. Белмәгән предпринимательләр кем генә шалтыратмый, кем генә килмей, нинди ярдәм кирәк. Без үзебезнең солдатларыбызга ни белән ярдәм итә алабыз дип әйтәме? Ярдәм кирәк дип бер сүз әйтү җитә, тиз арада шул ярдәм җыела. Иҗтимагый совет рәисе Рушад Султанов та фикерләрен җиткерде. Җирлектә тыныч шартларда яшәгәндә бердәмлек, илдә бара торган вакыйгаларга битараф булмау, кемнәрнеңдер шатлыгына сөенү, кемнәрнеңдер борчуына ихлас күңелдән борчылу, ярдәм кирәк булганнарга ярдәмгә алыну. Бу безнең бу якты дөньядагы иң матур гамәлләребез. Башкарма комитет җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Мадридтинова чакыруга кушылганнарга рәхмәтен белдерде. Бик зур рәхмәт. Анда менә шәхси кешеләр дә катнашты, эшмәкәрләребез дә катнашты, оешма предприятие коллективлары да катнашты. Авыл җирлек башлыклары, гомумән дөньялар имин булсын, егетләр исән сау кайтсын дигән теләк белән һәркем дә катнашты. Бик зур рәхмәт. Бүген илебез халкының иң зур теләге тыныч дөньяда яшәү. Махсус хәрби операция төз көннәрдә тәмамланып, егетләребез исән сау өйләренә кайтсыннар иде. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.